туган көнеңә бер шигырь яздым әле, әбекәй бераз булышты, тыңлап тор сөйлим әле. Туган көнең бәйрәм инде, бераз моңсу булса да, картаймасыннар әниләр, яшәү авыр булса да. Әтекәй белән мине син иркәләп сөеп ярат, тәмле ашлар пешер, безгә өйгән яктыртып нур тарат. Мин дә сиңа булышырмын уеннан бушаганда, кошыкны да үзем тотып ашармын ашаганда. Кирәк булса берәр җиргә кадак кагып куярмын, бик теләсәм вакыт булса саба юармын. Әнекәй сиңа тотынып йөрерсем дә әле бүген, үсеп җиткәч үзем синең таянычың булырмын. Бәхет һәм шатлыклар белән балкысын тормыш юлың, теләкләрең кабул булыр, чөнки мин синең улың. Әгәр әбиең авырмаса, өйдә шундый күңелле, яраткан алма пелеше пешә инде билгеле. Әгәр әбиең авырмаса, кайда гына булмыйбыз, музей, концерт, театрлар яраткан урыныбыз. Әгәр әбиең авырмаса, әкият сөйли, җыр көйли, гөрле-гөрле җепләр өрли, миңа оек баш бәйли. Әгәр әбиең авырмаса, бергә хыялланабыз, илһам килсә, икәүләшеп утырыш шигырь язабыз. Авырларың мин зур үскәч бетәчәк, бераз гына көт әбием, ул көн бик тиз үтәчәк.